Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан игълан ителгән татар телендәге әдәби әсәрләр конкурсы буенча матбугат конференциясе узды. Бәйгенең максатлары татар телен саклау һәм үстерү, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету һәм татар телендә әдәби әсәрләр иҗат итүче яңа авторларны барлау. Бәйге 10 номинациядә үткәрелә. Шулар арасында роман, хикәя, поэма, шигырь һәм башкалар да бар. Конкурска татар телендә язылган моңа кадәр масса күләм мәгълүмат чараларында төрле җыентыкларда басылмаган әсәрләр генә кабул ителә. Гаризаларны 2021 елның 1 сентябренә кадәр, роман номинациясе буенча әсәрләрне 2021 елның 1 декабренә кадәр җибәрергә мөмкин. Һәр номинациядә җиңүче билгеләнә, алар акчалата премиялар белән бүләкләнәчәк. Гаризалар экранда күрсәтелгән электрон адрес буенча кабул ителә. Ул әлбәттә күпмедер менә язучыларыбызны матди яктан тәэмин итәргә тырышуда. Әдәбиятка ят булмаган даирәне кузгатып җибәрү, әдәби дөньяның үзен әзгенә менә шулай рухландырып алу, минемчә, менә шушы ярышның төп максатыдыр дип уйлыйм мин. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм аның рәисе Марат Котов улы тәкъдиме белән башланып китте һәм инде республика президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның хуплавы белән гамәлгә ашырыла. Шулай ук әлеге конкурсның нәтиҗәләре дә китапларда дөнья күрәчәк, электрон китаплар басылып чыгачак һәм аудио китаплар язылачак. Димәк, инде эшнең нәтиҗәле булуын да көтәбез. Әле башлап җибәргәнгә bir ayda bulmadı, bizde indi 100'lәп эш килде, 100'гә якын эш килде.